Казанның Урицкий исемендәге паркта күгәрченнәрнең күпләп үлү сәбәбен аңлаттылар. Якын тирәдә яшәүчеләр парк күлендә күгәрченнәрнең үле гәүдәләрен күреп, борчуга төшкәннәр иде. Экспертлар уздырган тикшерү нәтиҗәләре нинди? Чираттагы язмада. Урицкий паркы канатлы дусларыбызның үлем урынына әйләнгән. Үле күгәрченнәрнең гәүдәләрен җыеп алган булганнар инде, тик алар барыбер кадрларга эләккән. Видео язмага төшерүче хәвәскәрләр мондый хәл еш кабатлана диләр. Кышларның күпләп үлү сәбәбе берничә. Шуларның берсе кышлар арасында тиз таралган инфекция. Вот почему мы сейчас говорим очень часто о том, что не надо скучиваться, не надо образовывать. Менә ни өчен без хәзер коронавирус юктыру куркынычы янаган вакытта зур төркемнәргә җыелырга кирәкмәгәнлеген яхшы аңлыйбыз. Кышлар белән дә шундый ук хәл. Алар бер урынга җыела. Инфекциянең дә тизрәк таралу куркынычы арта. Кыш гәүдәләрен Төбәкара ветеринария лабораториясына экспертизага җибәрәләр. Анда аларның үлем сәбәбен ачыклаганнар. Бәхеткә, кыш гриппы расланмаган. Было проведено исследование. Беренче чиратта тикшерүләр уздырылгач, кыш гриппы ачыкланмады. Тик Ньюкасл авыруы таралуы беленде. Ул күгәрченнәрнең нерв системасына зыян сала. Өстәмә кышларның үлүенә күп ашаулары да сәбәп булып тора. Кышлар күп итеп туклангач, Урицкий паркы күлендә су эчәләр. Эштә бөртек бүртә ризыкны эшкәртеп өлгерә алмый, бу кышларның үлеменә сәбәп була. Үле күгәрченнәргә кагылырга ярамый. Аларның кайберләре йогышлы авырулар таратучылар, туберкулез, энцефалит һәм кыш гриппы инфекциялары булырга мөмкин. Шулпан Әмири, Лилия Талипова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.